Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды эшчәнлеген яктыртучы видео журналының чираттагы чыгарылышын сезгә мин Эльвира Ибраһимова тәкъдим итәм. Бөтен дөньяда яшәүче мөселманнар өчен иң зур бәйрәмнәрнең берсе булган Корбан гаетен, хаҗ гыйбадәтен үзендә саклаучы мөбарәк аебыз узып бара. Зөлхиҗҗә аеның 10нчы көнен һәрбер мөселман зур әзерлек белән каршылый. Безнең ярдәм тернәкләндерү үзәгеннән хаҗ сәфәренә киткән хезмәттәшләребез дә әлеге көнне барлык хаҗилар белән берлектә изге җирләрдә каршылыйлар. Ә без исә Корбан гаетен каршылыйбыз. Мәчетебез иртә намазыннан соң мәчет һәм күзләр күрмәүчеләрне тернәкләндерү үзәге шәкертләре укыган Коръән нурына чумылды. Сәгать 5тә инде мәчетнең намаз залы коридорлары һәм икенче каты бәйрәм намазына җыелган мәхәллә мөселманнары белән тулы иде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Хаҗ гыйбадәте, Корбан бәйрәме һәм якыныңа ярдәм итүгә багышланган бәйрәм вәгазы мөселманнарның күңеленә аеруча тәэсирле булды. Аллаһ Раббыбыз Зулхиҗҗә аенда 5 фарзның берсен хаҗ гамәлен кылу өчен әлбәттә мөмин мөселманнарга фарыз кылды. Пәйгамбер Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның туган җиренә Ибраһим алейхиссалам белән Исмаил алейхиссаламның тарихи белән бәйле урыннарга Маккатул Мукаррама ва Мәдинатул Мунаввара изге шәһәрләргә төрле мөмин мөселманнар төрле төстә Төрле булса да, алар бер җиллектә Кәгъбәтулла янында Аллаһ Тәгаләгә дуа кылып, безнең өчен гаилә һәм инде әлбәттә безнең җиллектә тынычлык булсын дип дуа кылалар. Арафа көнендә әлбәттә изге дуаларны Аллаһ Тәгаләгә ялварып, йылый безнең өчен дуа кылалар икән. Андагы кешеләр төрле төстә, төрле кыяфәттә булса да, һәм төрле максат белән дә барышлар да бар икән. Әмма бөтен адәм баласының максаты Аллаһ Раббыбыз менә бу изге гамәлне кабул кылсын дип өмет саклыйлар икән. Һәм һәрбер хаҗи ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрика ләк ләббәйк, иннал хамда ван ниъмата ләк вал мулк ла шәрика ләк дигән сүзләрне әйтеп Аллаһ Тәгалә ялвара икән. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Кәүсәр сүрәсендә булай ди: Раббың өчен намаз укы ва курбан чал. Расул Акрам саллаллаху алейхи ва саллям үзен бер хадис шәрифендә курбан чалу хакында булай ди. Ибраһим алейхиссаламның ул сөннәте, аның калдырган гадәте ди, Аллаһ ризалыгы өчен курбан чалу һәрбер тиге сайын изгелектер ди. Мәчеткә сыймаган мөселманнар исә бәйрәм намазын ишек алдында укыды. Аллаһка шөкер, кәефләр әйбәт итәләр. Без зур куаныштар менә шушы үзебезнең динебез кайтканы белән урынына
ömür boyu bizim bağlılar şunu dinimizin tutup yaşasınlar. Qurban бәйрәме төрле милләт һәм төрле диндәге кешеләрне якынайта, игелек кылырга һәм юмартлыкка чакыра дип билгеләп үтте Илдар хәзрәт. Kurban гаете ул бик зур бәйрәм, ул бик көтеп алынган, чөнки шушы безгә Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирә, тагын бер изгелек эшләргә, курбанны чалырга, шушы мухтаҗларга таратыр өчен, шушы изге эшләр кылырга һәрбер мусульман кеше умтылырга тиеш, һәм без шуны көтеп алабыз. Кеше күп булгач, безгә дә шул күңелгә рәхәт. Бәйрәм намазыннан соң мөселманнар Левченко бистәсенә, Сөләйман мәчете янында махсус урында үз хуҗаларын көткән корбанлыклары янына юнәлде. Бирдә әзерләнгән махсус урында корбан чалу җиренә җиткереп, йоласына туры китереп башкарыла. Корбан чалучылар арасында өлкән яшьтәгеләр генә түгел, яшьләр һәм гомумән әлеге йоланы иң беренче мәртәбә җиренә җиткерүчеләр дә шактый иде. Бездә родители чалдык, без каждый год курбан чалабыз, это бездә уже как традиция, уже все. Бездә и бурмалай бар, и бур кыз бар. Алар тоже вот каждый год чалабыз. Бездә Юлия кызым айта, говорит, если мен курбан чалмым, миндә год неплохой была. Шул Аллаһ Тәгалә кабул итсен, бөтен мөселманнарны бәйрәм белән котлыйм, чын күңелдән. Яшьләрне дә Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген белеп яшасыннар иде. Намазларга йөрсеннәр, мәчетләргә йөрсеннәр иде, мөселман татар балалары күбрәк. Мен шул изгел теләкләрем барлык Татарстан халкын, президентларыбызны, хуҗаларыбызны, хәзрәтләребезне, бөтен Татарстан халкын, бөтен мөселман, дөнья мөселманнарын, дөньядагы барлык татар мөселманнарын шушы изге бәйрәм белән тәбрик итәм. Барсына да исәнлек, саулык телим. Һәм Аллаһ Тәгалә янында булсыннар дип телим. Корбан итен кемдер түшкәсе белән, кемдер бер өлешен, кайберәүләр 3тән 2 өлешен, ягъни мохтаҗлар өлешен дип әйтик, мәчеткә калдырып улы савап эшләде бу көннәрдә. Ярдәм мәчетенә шуны корбан итен китердек. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, мондагы балаларга да, мондагы китергән бәндәләргә дә шифасы булса иде. Бәйрәм белән. Ә җыелган итнең берникадәре ел дәвамында мәчетебездә тернәкләнү узучы күрмәүчеләргә, курсларга җыелучы мөмкинлекләре чикле булганнарга ризык әзерләүгә тотылса, шактый өлеше бәйрәм күчтәнәче итеп мәхәлләбездә яшәүче мохтаҗ булганнарга өләшенде. Шәкертләр безне чакырып, ярдәм мәчете безгә корбан ите өләште. Бик зур рәхмәт. Ит бирделәр, бик әйбәт. Рәхмәт яусын аларга. Кәеф әйбәт. 80-не тутырдым инде. Шуңа күрә Аллаһка шөкер. Ә мәчетебездә исә 3 көн буе килеп корбан гаете хакын хаклап, тормышына хәерле бәрәкәт сорап, шулай ук вафат булган якыннары рухына дуга кылучыларга, гадәттәгечә махсус бүлмәдә генә түгел, коридорларда да имамнарыбыз насихатларын биреп, дуга кылып, янәдән-янә Аллаһка мөрәҗәгать иттеләр. Раббыбыз кабуллардан кылса иде барча мөселманнарның изге ният гамәлләрен. Корбан бәйрәме уңайыннан ярдәм мәчетендә хәйрия төшке ашы узды. Бәйрәм табынына Казан Сукырлар җәмгыяте вәкилләре чакыру алды. Монда шулай ук Яшел Үзән районында яшәүче күз күреме начар булган инвалидлар да керә. Ярдәм мәчете бу көнне 150ләп кешене кунак итте. 23 сентябрь көнне ярдәм мәчете хаҗилары зур сәфәрдән кайтты. Алар сүзләренчә, 22 көн дәвамында мөселманнар өчен изге булган урыннарны хаҗ кылу дулкынландыргыч һәм эчтәлекле үткән. Исламның 5 баганасын тәшкил иткән йолалар вакытлы һәм тиешенчә башкарылган. Улы юлдан хаҗиларыбыз бер аз гына арып кайтсалар да, Аллаһ Тәгалә алдында үтәлгән бурыч күңелләренә нур исти, рәхәтлек бирә. Ярдәм мәчетендә урнашкан зур Казан типографиясе Аэрофлот компаниясеннән ире заказ кабул итеп алды. Мәгълүмати эчтәлекле белешмәләрдә ашыгыч ситуацияләрдә пассажирлар үтәргә тиешле кагыйдәләр, мөһим аңлатмалар урын ала. Шулай ук күз күремнәре начарайганнарга да типография бастырган белешмәләрдән файдалана алу мөмкинлеге тудырыла. Монда ярдәмгә Луи Брайль системасы буенча рельеф нокталы тактиль шрифты килә. Ярдәм фонды типографиясе Аэрофлот компаниясе хезмәтеннән файдаланган мөмкинлекләре чикле пассажирлар өчен барлык илләрдә дә уңайлы мөхит тудыру юлында булышлык күрсәтә.
1 сентябрьдән Ярдәм мәчетендә дә укулар старт алды. Көз башыннан теләк белдерүче барлык өлкәннәр һәм балалар изге Коръән китабын өйрәнү курсларына язылды. Хәйриячеләр Милли союзы Коръән яктылыгы фонды белән үзара төзегән килешүнәмә нигезендә Ярдәм мәчетендә Корбан бәйрәме уңаеннан чара узды. Чара кысаларында Коръән хафиз булырга омтылган балаларны гарәп телендә дөнья күргән Коръән китабы белән бүләкләделәр. Төп максат әлеге китап балаларыбызга үз алдына куйган биеклеккә ирешүгә ярдәм йөзеннән тапшырылды. Шулай ук сабыйларыбызны бу көнне истәлекле бүләкләр һәм тәм-томнар белән дә сөендерделәр. Бу зур байрамда аларга шундый бүләкләр бирдек. Шу төп максатыбыз аның аларда шул Курбан байрам иста колу. Шундый зур байрам. Ярдәм тернәкләндерү үзәге Малайзиядан бер төркем туристлар кабул итте. Көньяк-Көнчыгыш Азия илендә ислам дәүләт дине статусын алды. Андагы 60% халык мөселманнардан санала. Мәркәзебез кунаклары форсаттан файдаланып, Ярдәм мәчете һәм шул исемдәге уку тернәкләндерү үзәге белән якыннан танышырга булды. Малайзия халкы экскурсия кысаларында онытылмаслык тәэсирләр алды. Ярдәм мәчетендә барлык теләк белдерүчеләр өчен тәҗвид һәм хәдис фәннәре буенча дәрес лекцияләр башланды. Хайратнаның сишәмбе көнендә тәҗвид буенча курсны Коръән хафиз Мөхәммәд Әмин Давудов җитәкли. Аның дәресләре гарәп теле фонетикасы нечкәлекләренә юнәлтелгән. Төп игътибар Коръән укыганда авазлар ассимиляциясенә ясала. Чтец, он должен не выходить из, скажем, правила таджвида. Как ученые нам говорили, да? Где там 4 раза тянется, мы должны 4 раза тянуть. Да? Альхамдулиллахи раббил аламин. Атнаның шәршәмбе көнендә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаху галейхи ва сәлям әйтеп калдырган хадисләрнең тирән мәгънәсе, аларның эчтәлегенә төшенергә Татарстан Җөмһүрияте мөселманнарының диния нәзарәте пропаганда бүлеге белгече Абдулазиз Дәүлетшин ярдәм итәчәк. Әлеге курсларда танылган Имам Ән-Наваи китабының төп бүлекләрендә аңлату планлаштырыла. Лекциялар кичке сәгать 6-да башлана. Ярдәм телевидениесе өчен Гүзәлия Вафина һәм Ринат Асхадуллин. Һәр сүзен бисмилладан башлаучы якты йөзле әлеге бабайны күпләр таныйдыр. Кулындагы таягы аша җир-анадан көч алып, аны башкалар белән дә уртаклашып яшидер сыман ул. Мансур Мөнир улы Мөнипов 1937 елда Әлки районының югары Әлки авылында күп балалы гаиләдә дөньяга килә. Әнисенең әтисе шушы мәхәлләдә мәдрәсә тотуы белән данлыклы, әтисе ягыннан да динебез исламны танып яшәүче нәсел баласы булуы белән горурлана ул. Аллаһ кушканнарны төгәл үтәп яшәүче гаиләдә тәрбияләнгәнгәдер, яшь чагында да олыгая төшкәч тә хәрәмгә үрелми, иманына тугры булып яши Мансур абый. Монда мәчет әле безнең Казанда бер генә дип әйтергә була. Монда жал итсәң дә була, намаз укысаң да бөтен мөмкинлекләр Аллаһ Тәала бирде безгә. Мәчетнең тырышлыгы белән инде Баязитов, шул мәликәләр барса Милал Мислайман мәчетендә дә җиргән инде. Барсында беләм историялар, алар ничек тырышканлыклары барсында. Бу безнең өчен бик зур бәхет инде. Бөек Ватан сугышы чорларын, аннан соңгы илне торгызу елларын кичкән, нинди генә эшкә алынса да хезмәтен җиренә җиткереп, төгәл үтәп яшәргә өйрәнгән Мансур абый бүгенге көндә Ярдәм мәчетен үзенең икенче йорты дип саный. Аңа нигез ташы салынган көннәрне дә бүгенгедәй хәтерли ул. Бу беренче кергәндә мин шундый уйлар килде миңа, хәзмәтем алдагы көндә шулай дәвамлы булсын. Кешеләр шулай шатланып йөргән насыйп етсен, алда һәр вакытта да намазларны вакытында укып, Аллаһтан ризалыгына ирешергә насыйп булсын дип йөрибез кырлары. Безне дәвамлы булсын, безнең балалар, внукларыбыз бар, алар да шулай килеп йөрсеннәр дип. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ буласы, күреп торасыз, бу гөрләп тора мәчетебез. Аллаһка шөкер. Биредә ул үзе кебек күз нурларын югалтканнар белән аралаша. Әле күптән түгел генә начар күрә башлаганнарга киңәшләрен бирә. Үзе исә кичкенәдән күзләрем начар күрә иде. Менә берничә ел инде бөтенләй күрмим. Аллаһка шөкер ди шаярып. Шулай булуга да карамастан, дөнья гаме белән тормышның бөтен матурлыгын күңел күзләре аша күреп,
танып яши ул. Мәчетебезгә килгән кешеләр Мансур абый укыган Коръән сүрәләре аша шифа таба, балаларын өшкерүен үтенеп әллә кайлардан эзләп киләләр үзен. Безгә Самиг аланы ахират көнен бер качандан торга ярамыз сезгә яшьләргә дә. Без белмибез бит шушы секундта нәрсә булады. Менә мин без килгән кешеләргә әйтәм: "Бисмиллаһи тәвәккәлту ва ла хаула ва ла куввата илля биллах". Мен әйтәм, мәгънәсен беләсезме? Монда татарчасы аңлашлы хаула, кувват та көчле куәтне бирүче Аллаһ таләп итенде. Менә шуны теләп. Ишекне ачканда шуны әйтсәгез, бик тә саваплы булабыз һәрберебездә инде. Аллаһның үзенә әзерләгән хәләл җифетендә ярдәм мәчетендә очрата ул. Улыгайган көннәрендә Нәкия апа белән бер-берсе өчен терәк кенә түгел, күз дә, колак та алар. Мөхтәрәм кардәшләр, әлеге чыгарылышыбызда без Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды эшчәнлегенең берникадәр генә күрсәттек әле. Алдагы чыгарылышларыбыз белән дә даими танышып, күзәтеп барырсыз дигән өметтә мин Эльвира Ибраһимова сезнең барчагызга да хәерле, имин, бәрәкәтле гомерләр теләп саубуллашам. Алда безне имам сүзе сәхифәсе көтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqillah Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen amma ba'd. Mümin Müslüman kardeşlerimiz, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hak Subhanahu Teala biz tevgi mertebe bizning ko'rishlarimizni Allah Subhanahu Teala'nın ılık selamını jetkirege mümkinlik bergan ekan. Şuşa mezgildan boshlab qilgan amallarimizni, şuşa o'tib ketgan Qurban bayramlarimizning uluqligini tanirga bir o'git nasihatni silab ketirga Allah Subhanahu Teala nasib va mesarlar aylasa edi. Qariqali jamoatul muslimin Allah Haq Subhanahu Teala'nın aytgan so'zlarini Allah Haq Subhanahu Teala narsa deb bizga xabar jetkira agar dedi butun banda bir o'ringa jiyilsa ham har qaysisi o'zining hajatini sirab mendek har qaysig'izga o'z hajatini topshirib chiqqandan so'ng mening molimdan milkimdan inini dengizga botirib oning bilan chiqqan suv tomchisi qadarda kam emas molim milkatim dey. Demak shu so'zlardan biz nindi asıl ma'noni anglay olamiz. Demak Allah Subhanahu Teala bizning biribizning de amalinde, biribizning de g'iybatida muhtoj tugul. Shu qilgan izgiliklarimiz o'zimiz uchun xayrli, barakatli tugilmasin. Buyrakda mana shu Qurban shalullarimiz, Qurban ne'matlarin iliq amallardan ekanligini anglaymiz. Bit Allah Haq Subhanahu Teala narsa deb aytdi. Qurbanning birinchi tomgan qon tomchisi bilan bütün bendenin hata yalgışlığı, kimşiligi yorliqanırdı. Ham endi bütün izgitlikleri qabullardan bo'lar deb aytmayman. Demak jamoatul muslimin shu qurbanlarimizni shalu bilan biz bit faqirlanmadik, miskin qolmadik, balkim kirisincha ko'ngil boylig'ina erishib, haqiqatga tushunib bir asıl lazzat tıydiq tugilmisin shu mezgillar bilan da. Abigirakda shu amallarimiz dunyoga da oxiratga da iliq shodlik, iliq baxt saodat tugilmisin. Shu asıl ma'noni anglaylik. Haqiqatni tushunik jamoatul muslimin hamda endi shu shalg'an qurbonlarimiz, oldan tutgan Ramazon oyindagi ro'zalarimiz, boshqa igiliklarimiz dunyoning dunyo lazzati, barakati, iliqligi bo'lsa edi. Sirat ko'pirlarini gezganda shu amallarimiz yo'ldosh bo'lsa edi. Endi oxirat mezgillarining eng iliqligi, eng barakati bizga iliq lazzatlardan bo'lib turadi. Hamma bizga da nasib va mesr bo'la ko'rsa edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.